Искәндәр, син инде Төркиядә укыдың, Америкада булдың, Европада. Тагын синең бик барасы калган, э, килгән нинди илләрең калды? Һәм син аларны нәрсә карап сайлыйсың? Ә, Әлбәттә, мин бөтен дөньяны гизәсем килә. Ә инде сайлап утырмыйм. Әлбәттә, кая барырга мөмкинлек була, шунда барам. Мәсәлән, Финляндиягә бардым укырга дип, анда Американы инде эшләп алырга, күрергә дип барган идем, шуңа күрә инде. Ә хәзерге моментта, мәсәлән, Англиягә барыр идем. Искәндәр безне җырдагыча әйткәндә, алда безне юллар көтә, ә хәзерге минутта калеб тапшыру, шуңа күрә без башлыйбыз. Кем итеп күрәм үземне? Ниндидер бер миллионер. Мин туган илемдә яшәр идем. Эш урыннарын булдырса дәүләт, авылдан кеше китмәячәк. Кечкенә бу Иске шәһәр. Иске шәһәр. Ничек таныдың? Искәндәр, чит илгә укырга керер өчен нишләргә? Бик күп эшләргә кирәк. Әле ул кырда ат ятмаган. Сәлам, сәлам, җәмәгать! Эфирда Калеб, ә бүген бездә кунакта халыкара мөнәсәбәтләр буенча яшь белгеч Искәндәр Закиров. Искәндәр Закиров. Дөнья гизеп, үз дөньясын ачкан егет. Белемне ул Төркиядә, Измир шәһәренең Эге университетында алган. Финляндиядә Обо академия университетында да белем эстәп кайткан. Халыкара мөнәсәбәтләр буенча киң карашлы белгеч ул хәзер. Монда килгәндә стенада бер рәсем эленеп тора иде. Син хәтерлисең микән, үзеңне танырсың микән? Кара әле, кайда монда Искәндәр? Яшь чаклар без э, бу инде безнең э, яшь үсмерләр э, редакциясе. Син алып баручы булып эшләдең. Яшьтән бәйге алып баручы. Алайса син инде мондагы безнең эшне беләсең. Ваня бар, менә Рөстәм. Әйе, әйе, монда Ваня белән менә бергә, әйе. Барысы да Алайса син безнең монда син инде беренче тапкыр гына килгән кеше түгел, син телевидение эшен беләсең. Беренче беренче тәҗрибәм иде инде шундый. Татарстан белән Төркия арасын тагын ничек якынайтып була икән? Инде без болай да хезмәттәшлек итәбез, дөресен әйткәндә, быел бигрәк тә Төркия белән, Төркия елы Татарстанда. Ә менә синеңчә тагын, менә син анда яшәгән кеше буларак, безне нәрсә якынайта ала? Ничек якынайтып була татарлар белән төрекләр арасын? Бу сорауны инде бик күп уйлаган, үзем дә уйлаган. Менә монда икътисади сессиягә, мәсәлән, килгәнем булды. Анда ул сорауны бик күп кат күтәрдек, ничек менә бу мөнәсәбәтләрне яхшыртырга дип. Безнең Болай да инде мөнәсәбәтләребез бик нык югары дәрәҗәдә. Безнең үзебезнең анда представительствобыз бар инде Стамбулда, Татарстанның торговый представительствосы. Шуңа күрә менә аңа булышып, ниндидер сәүдә, сәүдә, әйе, сәүдә, мәсәлән, бездәге Татарстан эшкуарларын анда, мәсәлән, выставкаларга алып барып инде күрсәтеп, Татарстанның товарын анда экспортка чыгарып, менә шундый шәхсән мин үзем менә мондый ярдәм күрсәтә алам Татарстанга. Инде ниндидер мәдәният ягыннан без үзебез чаралар үткәрәбез Төркиядә, татар чаралары, мәсәлән, быел Анталиядә беренче тапкыр Сабантуй узды. Тырышабыз инде шулай. Ярар, Искәндәр, рәхмәт сиңа бик зур. Ой, гафу итегез, телефон шылтырый. Төркиядән бу. Төркиядән шылтыраталар. Алло. Merhaba. Canım biz program yapıyoruz. Sonra ararım seni. Olur mu? Aha. Hadi bay bay. Э, Төркиядән дустым шылтыратты. Кара син Төркия турында сөйләшеп утырганда гына. Бурак Özçivit Ничек сөйләшәм мин? Төркчәм ничек минем? Миңа ошады ягъни. Ошадымы? Әйе, төрекләр аңларлык. Төрекләр аңларлык. Әмма минем татар икәнем сизеләме? Сизелә, әлбәттә, ул бит инде барлык кешенең дә сизеләдер бераз булса да акцент. Акцент. Әмма ул акцент начар әйбер түгел бит, ул бит кешене ниндидер үзгә ясый торган бер әйбер. Ни өчен алай дип сорадым? Чөнки безнең хәзер сиңа шундый бирем бар, Искәндәр. Хәзер монда безнең төрекләр һәм татарлар төрекчә сөйләшәчәкләр телефоннан. Һәм син белергә тиеш, бу татар кешесе сөйләштеме, төрек кешесеме? Чөнки аларның башта йөзләре күренми. Шуңа күрә рәхим итеп экранга игътибар. Dünyanın en zengin ilk 500 insanı ABD ve Çin arasında yaşanan gerilim nedeniyle borsanın düşmesi sonucu Төрек булдымы, татармы бу синеңчә? 6 ел буе Төркиядә яши, яши син инде аера беләсең. Ну, моны Төрек сөйләгән кебек булды. Төрек сөйләгән кебекме? Хәтта татар булса да бик яхшы сөйли. Ага, ярар, карый. Төрек иде бу чынлап та дөрес әйттең. Bir günde 117 milyar dolar kaybetti. 6 gibi İstanbul olacağız inşallah. Metro ile merkeze geçeriz. Orada görüşürüz Mustafa, tamam mı? Ага, монысы. Теге бераз аңлашырлык булмады, алай да ярар, татар дип әйтик. Татар дип. Дөрес бу татар. Бу Илнар Хоснуллин иде, бу журналист. Алга таба киттек. Sizin bir neçə dakika vaktiniz... Tabii canım, tabii, tabii. Tabii canım. Башында татар дип уйлаган, соңыннан таби таби җаным дигәч, шикләнеп калдым. Ну, ярар, татар дип әйтим. Татар дип әйтик, алайса карыйбыз хәзер. Arkadaşım Mustafa. Efendim, efendim. Ah efendim. Alo. Anneciğim ne yapıyorsun? Nasılsın? Ben de iyiyim teşekkür ederim. Çalışıyorum öyle bir arayayım sesini duyayım dedim. Бу да татар булсын. Татармы? Хәзер карыйбыз. Evet, evet. Öyle anneciğim işte çalışıyoruz. İşler güçler yoğun öyle bir aramak istedim. Sesini duymak istedim. Yok canım bugün olmaz yok. Allah Allah yok dedim sana. Hmm. Dur şimdi düşünüyorum. Belki planlarım değişir. Бу татар 100%. Татар нигә, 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 нигә татар? Ну, шулай иттереп төрекләр җөмлә төземи дип әйтер идем. Җөмлә төзешенә димәк, Һәм безнең хаталар китәме? теге сөйләше дә төрекчәгә теге ошамаган инде. Акцент күренә инде. Ага, менә карап китик алайса кем булганын. Монысы Айсылу иде безнең. Sonra ararım seni tamam mı? Tamam canım öpüyorum bay bay. Исәнмесез, минем сезгә бер сорау бар иде. Төрек халкы белән татар халкының өч урта һәм өч охшаш булмаган Яклары. яклары ие. Алайса ошаш якларыннан беренчесе ул мисафирпәрвәрлек, ягъни кунакчыл булулары. Кунакчылык. Икенчесе бәйрәмнәр ярата дип әйтим. Татарлар да, төрекләр дә. Әйләнҗеләр? Әйе, әйләнҗәләр. Өченчесе исә, ну, без бит инде татарлар кечкенә генә халык, шуңа күрә без татар халкы алдында үзебезне җаваплы итеп тотабыз. Төрекләр исә бөтен халкы, ягъни күпме алар анда 80 миллион барысы да Төркияне теге җан атып яратып яшиләр. Менә шул халкын ярату дип әйтер идем инде. Уртак яклар инде. Әйе. Охшаш булмаган яклары, мин Төркияне бик каты бит инде яратам, шуңа күрә мин инде аны Төркиядә булганда үземне өйдә кебек саныйм, хис итәм. Бәлки бер әйбергә ияләнеп бетмәгәнмендер, менә шул шау-шу. Гел шау-гөрләп, анда базарларга барасың, кычкыралар, сөйләшкәндә кычкырып бик эмоциональ. Мин алай ук түгел. Сез менә Төркиядә озын озын вакыт яшәдегез. Сезне ул ничек үзгәртте? Анда яшәү. Минем нинди иң зур үзгәреш булды үземдә, мин чит илгә киткәч, үз илемә башка төрле, башка яктан карый башладым. Ниндидер сәяси, мәсәлән, төшенчәләрем үзгәрде, культураль, социаль төшенчәләрем. Чөнки син үз илеңне башка бер перспективадан күрәсең, аның проблемаларын, аның яшәешен, менә шул яктан дип әйтер идем. Төркия генә түгел, мәсәлән, Финляндиягә бардым. Финляндия бит инде ул бик менә скандинав илләренең бик яхшы моделе. Аны бик гел дә үрнәк итеп күрсәтәләр. Менә анда ничек ясап була микән дип. Менә ул тормышны күрәсең, менә шулай итеп яшәп була икән бит, дуслар. Менә шулай итеп акча икътисадны менә шулай алып барып була икән, сәясәтне менә шулай төзеп була икән дип моны күргәч, әлбәттә, үз илеңдә дә моны үзгәртәсең килә. Менә башка юлларны эзли башлыйсың. Башка юлларны эзлисең инде. Сиңа тагын бер бирем. Син күп шәһәрләрендә булгансың Төркиянең. Хәзер шундый бирем булачак. Анда син булмаган бер генә шәһәр бар бугай. Анда фотолар булачак. Ул шәһәрләрнең әмма хәзергесе түгел, ә иске фотографияләре. Ул шәһәрләрнең һәм син аларны таный алырсың икән, нинди шәһәрләр икәнен. Рәхим итеп. Бу авыр бирем. Авырмы? Монда синең булганың бар шунда. Идея юк минем. Ну, таулар булгач, так, Булганың бар иде, бу ниндирәк урын булырга мөмкин Бу икән? Анда диңгез дә күренми бит инде, таулар гына ну, күренә. Ну, диңгез. Ну, мин моны ну, Трабзон дип әйтмим. Әмма түгел. Бурса иде бу. А, Бурса? Әйе. Әйе. Бурсада булдың бит? Бурсада булган бар. Ну, мин анда бик күп булмадым, бер-ике көн генә булган. Монда синең булганың юк, әмма бәлки син аны танырсың. Бу Төркиянең Төркиянең көнчыгышы бу. Уйлыйм, чөнки өйләр архитектурасы ошаган. Әйе. Диярбакыр юк. Газиантеп дип әйтим. Газиантеп юк. Бу Мардин. Мардин, а. Әмма көнчыгыш икәнен таныдың. Көнчыгыш. Бусы инде Истанбул. Бусы Истанбул. Әмма Истанбулны Искәндәр яратмый. Мин Истанбулны бик яратам. Бусы кечкенә, бу Искешәһер. Искешәһер. Ничек таныдың? Шундый, менә Анадолуда, Анадолу дип әйтәләр бит инде, урысчасы Анатолий була. Менә шундый охшаш өйләр урнашкан анда. Монысы Измир инде. Монысы Измир. Монысы туган шәһәре дияргә була инде. Бу әле дә бар, сәгать күләсе. Искәндәр, чит илгә укырга керер өчен нишләргә? Үземнең тарихым шундый иде. Мин грант тоттым, Төркия дәүләтенең грантын, шулай иттереп бардым Төркиягә. Программалар бар. Нәрсә эшләргә кирәк? Мәсәлән, 11 сыйныфта укыганда үзеңә вакыт аерырга, нитмичә генә интернетка керергә һәм эзләргә. Менә бу минем инде тәкъдимем 11 сыйныфта укучылар өчен, теге мәктәп бетерергә җыенучылар өчен. Интернетка керегез, эзләгез. Бик күп программа, әйе, бик күп программалар бар. Аларга инде теге регистрацияне үтеп, мәсәлән, Европаның күп кенә илләрендә укып була. Шундый мөмкинчелек бар. Ә син төркчә белә идеңме? Мин төркчә белми идем. Белми идең. Анда баргач кына өйрәндеңме? Әйе, анда өйрәндем. Кара син. Ә бәлки аны ничектер иртәрәк башларгадыр, бәлки 9 сыйныфтан ук. Андый тәкъдимнәр юк, ул Әзерләнеп була. Ничәнче сыйныфтан башларга? Әзерләнеп була, инглизчә өйрәнергә кирәк. Инглизчә өйрәнергә, чөнки күп кенә Европа университетында белем бирү инглизчә башкарыла, шуңа күрә инде әгәр сезнең яхшы дәрәҗәдә инглизчәгез бар икән, сезгә үзегезгә үк җиңелрәк була. Һәм инде эзләргә, мөмкинлекләрне эзләргә. Сез төрле илләрдә булгансыз. Кайсы илдә яшәр идегез? Мин туган илемдә яшәр идем. Нинди илдә яшисе килә һәм нинди илгә хезмәт итәсем килә. Мин үз илемә хезмәт итәсем килә, үз илемә файдалы буласым килә. Бу бер. Ә инде яшәү э, мәсьәләсе бу башка төрле. Анда күп кенә илләр бар. Мин шул анда. Мәсәлән. Э, Скандинав илләрендә яшәдем, миңа бик э, бик каты ошады. Аннары соң Америкада теге бик ошап бетмәде, но мин анда яшәп алыр идем. Әз генә ни әле кайтып анда кире теге бер ел булса да яшәп алыр идем, тәҗрибә туплап. Ә менә сезнең өчен дуслык нәрсә ул һәм нинди очракта сезнең дустыгыз дус булудан туктарга мөмкин? Менә мин Төркиягә киткәндә, ничә, 18 яшь иде миңа, бик каты кайгырган идем, менә чит илдә нишләрмен микән инде, дип инде дуслар таба алырмын микән дип. Әлхәмдүлилләһ, мин дуслар таптым анда. Хәзерге көнгә кадәр без аралашып, теге яшәп торабыз. Менә иң тугры дусларымны анда таптым дип әйтер идем инде мин. Хәзер синең Төркиядәге Измирдагы бер дустыңнан сәлам тыңлап китик әле. Кәмранны. Я записываю это видео с э, факультета экономики и управления. Это там, где мы с Искеном долгое время учились. Э, с Искандером самим я познакомился в 2013 году. Он так был одет. Я подумал, это депутат Госдумы приехал. Со временем заобщался, понял, что Искандер очень умный, надежный, э, компетентный парень, с которым у меня много общих интересов, взглядов. И со временем наша дружба окрепла. Не раз э, убеждался, что Искандер надежный, он не раз меня выручал в очень таких серьезных ситуациях. Поэтому вот все, что я могу сказать про Искандера. Вопрос Искандеру такой. И с кем? Помнишь, что мне 35 лет брал? Когда вернешь долг? Дуслык дуслык белән, ә бурычны кайтарырга кирәк иде. Ул көлеп әйтә инде, чынлап әйткәндә, ул беркайчан теге бурыч турында әйткәне булмады, теге кире кайтар дип. Менә бу егет минем турында яхшы әйберләрне минем аркамда гына әйтә. Йөземә әйтми, йөземә әйтми. Ә син нәрсә укыйсың һәм син безгә нәрсә тәкъдим итә аласың, нинди китаплар, нинди авторларны? Син инде халыкара мөнәсәбәтләр буенча хәзер белгеч буларак. Киссинджер бар, мәсәлән, аның китапларын тәкъдим итәрмен инде, ул инде халыкара мөнәсәбәтләрнең дахи бер заты дип әйтик инде. Татар әдәбиятыннан Таһир Нәбиуллинның Качкын романын укыдым, иң соңгы иттереп. Ну, мин бер төрек студентына тәрҗемә итәргә булышкан идем, шуңа күрә укынды инде ул. Әдәби әсәрләрне, кызганычка каршы, әзрәк укыйм. Моның сәбәбе мине ул әдәби әсәр дә күтәрелгән темалар бик борчырга тиеш. Мәсәлән, минем хәзер планда 1984 романы Джордж Оруэллның. Беләсездер инде, аны да әйтеп үтәсем килә. Кытайда Синьцзян автоном округында, Көнчыгыш Туркестанда лагерьлар төзелә. Күз алдыгызга китерегез, сез иртә белән торасыз, 24 сәгать буенча сезне күзәтеп торалар. Ул лагерьларда гына түгел дә, менә гадәт, гадәти тормышта да. Менә хәзер шундый проект менә шул регионда башкарыла. Һәм бу коточкыч әйбер 21 гасырда. Һәм менә шуның өчен дә бу мине тема бик каты борчый. Менә бу романны да аның өчен укыйсы килгән инде, минем өчен кызык булган иде. Сезнеңчә, бүгенге яшьләр нинди һәм алдагы буыннан, ягъни әти-әниләр буыннан ни белән аерыла? Әти-әниләребез, бабайларыбыз, алар бит инде совет чорыннан. Ул үзегез беләсез нинди теге чор булганын. Дисциплина, контроль һәм шуңа күрә теге үпкәләтеп әйтәсе килми, ләкин бераз куркуда үскән теге буын нәсел дип әйтим инде аларны. Хәзерге яшьләр нәрсә белән аерыла, чөнки алар курыкмыйлар. Нәрсәдер менә 90 елларда бит инде килде базар экономикасы, бизнеслар төзелә башлады. Хәзер безнең иске буын әйтә, менә Улым, эшкуар буласың килә. Булып чыкмый инде ул, без, без итә алмыйбыз аны, син булдырасыңмы соң? Юк, алар курыкмый, алар эшли. Шулай ук икътисадта да, сәясәттә дә ниндидер адымнар ясарга курыкмыйлар. Менә шунысы белән аерылып тора. Һәм бу бик яхшы процесс дип уйлыйм. Сезнең берәр хоббиягыз бармы? Менә буны бит инде бала чактан бирәләр ул сорауны. Менә хоббиларың турында сөйлә. Минем гел әйтәсе килергә килгән иде инде, менә мин теннис белән шөгыльләнәм, менә мин җырлыйм, менә шулай итәм. Хәзерге вакытта менә буш вакыт теге әз була. Булганда да инде тырышам, мәсәлән, футбол уйнарга. Аннары соң мин пешерергә бик яратам. Менә хәзер өйгә кайткач инде Казанга безнең шундый гадәт бар, һәр шимбә монда бакчага барып, гаилә белән мин берәр нәрсә пешерәм анда. Нәрсә пешерәсең син? Төрек ризыклары пешерәсең? Төрле Урта Азия, аннан соң Төркия шул исәптән. Нәрсә яратасың син үзең? Нәрсә яратасың? Мин барысын да пешерәм. Мин балык та пешерәм, аннары пылау пешергән булды менә кайткач, дымляма пешерәм. Төрле инде нәрсә була. Күңелле икән сездә. Бакча, бакчадан нәрсә булса, шуны алам да. Хобби дигәннән, аның кызыксынулары урбанистика буенча кызыксынуы бар иде. Хәзер без Казан буенча Искәндәр белән бер юлы шулай йөреп кайткан идек сөйләшеп. Хәзер шуннан өзек карап китик. Менә бу урын минем ничектер Нью-Йорктагы Централ Парк белән ассоциациядә. Чөнки анда да менә зур бик катлы биналар арасында Централ Парк шундый ял итү урыны. Анда киләләр, кешеләр рәхәтләнеп ял итәләр. Менә Татар бистәсе дә шундыйрак. Казан үзәгендә урнашкан шундый тыныч кына, менә рәхәт бер урын. Менә без урбанистика турында да инде бүген сөйләшәбез. Менә ул планнан да бу бик уникаль һәм кызык урын Татар бистәсе. Чөнки менә ул татар колоритын саклый торган урын. Бу туристлар өчен дә бик кызык минемчә. Шундый өйләр, менә иске татар өйләре арасында Анда гизеп йөрү. Монда бик глобаль сораулар сорыйлар, Искәндәр. Авыллар бетә, берәр чыгу юлын күрәсезме дип. Карагыз, авылдан э, кеше нигә китә? Чөнки эш юк. Моның сәбәбе бик, бик җиңел. Ә, эш урыннарын булдырса дәүләт, авылдан кеше китмәячәк. Ягъни. Димәк, туктатып була. Ә, туктатып була. Әйе. Монда эш дигәннән, нинди эш турында хыяллана икән Искәндәр дип сорыйлар. Кем итеп күрәм үземне? Ниндидер бер миллионер үзенең бер фирмасы булган дип. Ә, ничек барып, ничек була инде? Ничек Алла бирә? Аллаһ Бары ниндидер әллә әйтергә ярамыймы күз алдына китерәсеңме? Күз алдыма Белмим дә инде. Берәр консул булып. Юк, мин Андый бер теләк бармы синең менә? Хәзер мәсәлән, консул яки илчелектә эшлисе килми минем. Мин үземне бу сферада күрмим. Чөнки әгәр син, мәсәлән, әйтик, илчелектә эшлисең икән, син үзеңне ниндидер чиккә кертәсең. Син дәүләт кешесе. Дәүләтнең позициясен саклый торган, аны җиткерә торган кеше. Син ул позициядән уңга да сулга да китә алмыйсың. Син ничектер тоткарлангансың. Шуңа күрә мин үземне күрмим, бераз ирекле кеше. Минем үземнең позициям бар, мин ничектер үземнең сүзләрен әйтәсе килә. Сәясәтче була алыр идеңме син? Дәүләттә ситуацияне үзгәртә торган, аннан вазгыятьне үзгәртә торган кешеләр сәясәтче э, булганнары өчен мин дә булыр идем. Менә син нинди нәрсә нәрсә үзгәртер идең син? Син нәрсәгә юнәлтер идең игътибарыңны? Бик күп эшләргә кирәк. Әле ул кырда ат ятмаган. Юк, син әйттең, авыл тема, авыл темасы миңа якын, менә түгел дигән. Ә нәрсә сиңа менә кызык менә сәясәт булгач? Син уйланганың бармы нәрсәдә менә? Әлбәттә. Минем кулдан килсә, мин менә шуны үзгәртер идем. Әйе, әйе. Нәрсә ул икътисад өлкәсе? Икътисад өлкәсендә баштан либеральләштерер идем, максималь яктан инде салымнарны әзәйтер идем. Аннан соң бизнес эшкуарлык үсә барып, үсә баргач, инде аннан соң инде ниндидер социаль сфераны да үстереп була, салымнарны яңадан күтәреп була. Бу бөтенесе ситуациядән бәйле, әйе. Анда инде менә мине ул урынга утыртыгыз, мин. Менә алайса синең планнар бар, безнең монда Искәндәр Закиров бар, менә күрегез. Президент администрациясенә сәламнәр. Бәлки аларның ниндидер тәкъдимнәре булыр. Ага, минем тәкъдимнәрем бар дигән име? Монда төрле тарихи шәхесләр, сәясәтчеләр һәм без мондый уенны бер уйнаган идек Руслан Айсин белән үзгә кунакка килгәчтен. Аларның казанышы синеңчә һәм аларның хатасы. Гомумән, бәлки мөнәсәбәтеңне белдереп, менә үзең алып, аннан сайлап. Садри Максуди милли политика белән, милли сәясәт белән шөгыльләнгән кеше. Шулай ук, ягъни Төркия җөмһүриятенең корылышында бик зур эз калдырган. Әйе, һәм аның телен, теле, телендә дә, ул тел, менә хәзерге төрек телендә дә Садри Максудиның бик зур эше. Китабы бар аның, Өч тарз сәясәт дигән. Бик күп төрекләр белә, укый. Абраам Линкольн. Америкада инде коллыкны бетергән кеше, демократиягә алып баручы, әлбәттә, һәртөрле. Мин демократияне, ничек дип әйтим, мин үземне демократ дип саныйм. Шуңа күрә, әлбәттә, бу сәясәтче дә минем өчен, ягъни, Ленин кебек. Ленин, бу Ленин, иә. Марксизм теориясенең, ягъни, иң бөек практигы, шуның кадәр теге бик бер зур эш башкарган, ләкин инде минем аңа мөнәсәбәтне сорыйсыгыз килсә, Минем тискәре мөнәсәбәтем, чөнки инде 20 елларда үткәрелгән инде продразверстка политикасы, ул диктатура пролетариата, менә аның алып барылган сәясәте миллионнарча үлемгә сәбәп булган, шуңа күрә инде минем аңа карашым гел тискәре булачак. Миңа калса, Дәүләтнең менә ВВП дип әйтәбез бит инде, икътисади үсешләре алар кеше тормышына тиң түгел. Иң беренче чиратта кеше тормышы булырга тиеш. Бу Бөек Искәндәр. Бу син адашың. Александр Македонский. Аның турында нәрсә әйтеп була? Аның идеясы бик яхшы була. Бөтен дөньяны берләштереп, теге бер телдә сөйләшсеннәр дип. Инде бу глобализация идеясының иң беренче практигы булып тора, миңа калса. Инде аны ничек башкарганы, инде бу инде икенче мәсьәлә. Икенче. Бу инде безнең танылган э, ни? Бөек Британиянең премьер-министры. Бу Черчилль. Черчилль, әйе. Шулай күрсәтеп тә үтим. Черчилльнең миңа менә шундый сүзләре бик ошый. Э, үз вакытында, сугыш вакытында аннан сораганнар. Менә э, безнең хәзер сугыш бара, ниндидер бюджеттан шундый-шундый өлкәләрдән акчаларны кимәйтергә кирәк дип. Менә шундый өлкәдән киметергә мөмкин, тагын кайдан киметергә мөмкин дип сорагач, менә мәдәният өлкәсендә теге акчаны киметергә була дип әйткәннәр. Черчилль нәрсә дип әйткән? Без алайса мәдәният өлкәсендә бирелә торган акчаны киметсәк, Без нәрсә өчен сугышабыз соң дигән. Сәясәт, сәясәт дидек, ә менә балалар белән уртак тел табу ул үзенә күрә бер сәясәт, минемчә, Искәндәр. Сере нәрсәдә? Син бит укытучы булып эшләгәнсең әле Төркиядә. Иә, мин андый тәҗрибә дә булды. Бер яктан карасаң, бит инде алар балалар. Э, кердең, нәрсә аларны теге тынычлатырга, мин теге олы кеше тынычлата алмыйммы дип уйлыйсың. Ә юк икән, дөресен әйткәндә, алар шау, шаугыр киләләр сыныфта. Аннан соң аларга бит инде кычкырып булмый, ул бит инде дөрес түгел. Ә, педагогика ягына. Шуңа күрә ниндидер юллар табасың, эзли башлыйсың. Карап киттек әле ничек э, Искәндәрнең килешкәнен балалар белән. Bora. Yaz. Elif. Kayra. One, two, three, four, freeze. I, I love you. Бу инглизчә авызың каптакып, авызың ачта йөрми булды инде бу уен. Менә бу прием турында әйтеп китәсем килә. Безнең бит инде укытучылар кычкыра теге тынычландырыр өчен. Мин менә шундый уен уйлап таптым. Э, саныйсың, аннан соң катыгыз дип әйтеп каласың. Шуннан соң катып кала, катып кала. Сезнеңчә хатын-кыз нинди сыйфатларга ия булырга тиеш? Мин шәхсән үземнең хатыным турында э, теге э, ничек әйтеп китәр идем. Минем хатыным, мәсәлән, э, бераз минем арттарак булса, ул юк, ул минем белән янда. Ләкин шул ук вакытта ул бераз гына Шулай да сез уйламагыз мине сексист дип, менә хатын-кызларның хакларын танымый дип. Юк, дөресен әйткәндә, хатын-кызларның хакларын мин хәтта Киресенчә, аларның күбрәк хаклары булырга тиеш дип уйлыйм. Скандинав илләре, тагын бер кат әйтеп китәм, бик яхшы үрнәк, э, чөнки мәсәлән декрет мәсьәләсе. Безнең бит инде декретка хатын-кызлар китә, ә бу гадел түгел, минемчә. Декретка ир кеше дә китәргә тиеш. Нидән? Чөнки э, хатын-кызларны шуңа күрә эшкә алмыйлар. Менә син барып декретка китәсең, анда бала тудырасың, шулай дип. Ә ир кеше китсә, инде гадел ситуация була. Ягъни Э, ир кешедән дә мондый ситуацияне көтеп була, хатын-кыздан да. Хатын-кыз акыллы булырга тиеш. Менә э, теге ярар дип әйт, ярар, ярар, анда иренә ярар, ярар дип кенә әйтергә тиеш, ә үзен барыбер аннан соң инде үзенчә, үзенчә эшли ала. Менә акыллы хатын-кыз шулай эшли инде ул. Яшәүнең мәгънәсе нидә дигән соравына ничек җавап бирә, бирер аласыз? Минем өчен ике ориентир бар, ул менә э, Коръән һәм э, безнең пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва сәлламнең э, сөннәте. Менә аларга э, буйсынып, аларның әйткәннәрен үтәп эшләп бару, менә минем өчен инде бу тормышның ничек дип сорау мәгънәсе була. Һәм тагын халкыма хезмәт итү. Без дә менә шулай Искәндәр кебек үзебезнең сорауларыбызга җавап таба алса идек дип, бүгенге Калеб тапшыруын тәмамлыйбыз. Искәндәр, килүең өчен бик зур рәхмәт сиңа. Хушыгыз. Искәндәр, бүген безнең тапшыруда бик күп э, чит илләр турында сөйләштек. Ә менә син Россиядә кайсы очракта калыр идең? Әгәр үзем өчен монда мөмкинлекләр күрсәм, әлбәттә, калырга әзермен. Димәк, э, дуслар, ышанып калабыз, Россиядә алга таба киләчәктә барысы да әйбәт булыр һәм Искәндәр безнең ил өчен э, бөтен җанын тәнен биреп эшләр дип.